Урманлы баксалаштар. Куралы Гөлбикә, ялын һин кыркып күрһәткән алмагас калай гөрләп үсеп киткән. Сәлам, ысынлап та бай баксаның дуслары шәп шул, кулдары алтын. Хатта таякка гына кагылып китһәләр дә сәскә атып емеш бирер. Юкка гына безгә тамашасылар һорау артыннан һорау яудырмай шул. Бәйләнештә яки контактта Зилә Асфатуллина исемле баксалашыбыз, мәсәлән, былтыр бурыс үстерү серләрен күрһәткәйнегез, шуны кабатлап булмас микән дип һораган. Ничек булмаһын була ул? Нишләп бурысты без быел да утыртабыз? Монда мин, мәсәлән, Мәләвезгә юлланырга торам. Помидор бурыс ултыртуның яңа серләрен белербез. Флорид Шаһиевтың да үтенесе бар. Былтыр көздән ерде ашлаганда тирес тидерәк сереһен өсөн ниндәйдер порошок һипкәйнеләр. Ул хатыла дигәйнеләр. Исемен генә искә төшермәсегезме дигән. Тырышырбыз, Флорид. Картуф сәсү ысулдарын искә төшереп китүдә бер дә артык булмас. 2 ел эчендә без ул ысулдарды етерлек күрһәттек. Дөрес, һәр эштең үз вакыты, һуңламайык. Киттек. Без Мәләвез калаһында Наилә һәм Рәсүл Әюповтар былтыр бай бакса конкурсында иң матур бакса номинациясында еңеп чыккан. Уларга бүләк алып килдек. Быел хәлдәре ничек икән, белешеп чыгаек. Көннәр җылынды менә, Аллага шөкер, хәзер инде эшләр башланды. Башка төбәктәрдә әле утыртмаганда шуга бай баксага еш кына һорап мөрәҗәгать итәләр. Помидорды ничек тәрбияләргә, ничек утыртырга, бурысты ничек тәрбияләргә. Бу помидор минең новичок дигән сорт. Елда шуны утыртам, ул ашарга да бик тәмле сорт. Үзегезнең яраткан сорт инде. Үзе яраткан саналган. Ул теге пальчики белән соединенный шундый. Әйе. Озынча, мясистый. Тузларга да әйбәт, ашарга да әйбәт. Салат ясарга да бик шәп. Универсаль сорт. Үзе бик озын да үсмәй, юан гына әйбәт. Үзем кебек гөп йомыры. Төттән нык. Бында нимәләр халда ашламалар? Только перегной, тамырларны яндырмасын дип, менә шулай порошок итеп кенә салабыз. Помидорларды ултырттык. Артабан ничек тәрбияләйгез уларны? Менә шулай итеп озынга һузылып, үсеп китмәһен өчен, бөҗәкләргә, авыруларга бирешмәһен өчен ниндәй препараттар менән эшкәртәгез? Менә әле уже кешерткән чыккан. Эшитеп, шуны сибәбез. Менә йыйып алдыгыз да, кесерткәндә. Ничә көн эшитәгез шуны? Тора инде шунда ул өстенә су сала барам, тагын кешерткәне китереп өстәй барабыз. Кешерткәне алыштырмайбыз. Өстәп кенә торабыз шуңа. Эшиткә халагызмы үзәсеме? Әллә шәкәр Юк. Үзе вачи, ана шул кыешта утыра, менә җәй буена менә шу башык инбинең ни инде. Бул бит инде куе төнәтмә. Уны ничектер шыйыкларга кирәк. Әйе, ана бер маяны савытын шуны кушабыз бит инде бер бидрә суга. Менә шулай итеп поливать итәбез. 10 литрга 1 литр. 10 литрга 1 литр, әйе. Һау, мөгаен йылы булырга тиеш. Су җылы, су килә өстән, башыктан килә безнең. Бул йер астынан килгән һау түгел. Түгел. Наилә апай, менә ошо шыйыкса менән көн һайын тукландырмайгыздыр бит помидорларны. Утыртканда нык кына итеп сибәбез. Аннан утыртканда, әйе, аннан 1-2 көннән соң гына сибәбез бит инде. Адактан көн һайын менә бундай туклану кирәкмәйдер. Атнага бердер мөгаен, бит. Көн сайын сипсәң дә бу кешерткәнең зыяны юк. Зыяны юк. Наилә апай, менә ошо кесерткән төнәтмәһәгез менән генә эшкәртәгезме помидорларда, әллә башка серләре лә бармы? Юк инде, әзрәк алар менә әзрәк исәйгәч, әзрәк күтәрелгәч, ширләмәсеннәр өчен профилактика итеп кенә. Бер бидрәгә 10 каплы гына йоды сибеп, шуны болгатып, бер бидрәгә 10 тамсы. Аена бер генә сибәм бит инде. Аена бер генә сибәм, аны бит. Бер бидрәгә 10 тамсы һәм аена бер тапкыр гына эшкәртеп сыгыра кирәк помидорларда шул шыйыкса менән. Зеленкада сипкәләйм. Ул да әйбәт. Зеленкада да шул бер бидрәгә 10 каплы. 10 каплы. 1 литрга 1 тамчы.
Өфі районы Цветы Башкирия касабаһынан Нурия Гаймалова татлы бурыстың 5 сортын үстерә. Оста баксасы серләре белән дә уртаклашкайны. Тамашасылар һорауы буенча искә төшерәйек. Ерді алғанда мен елдемейгіне марганцовка хауға көбейтіп алам да, шол ердің бірінші ішкерттен марганцовка менен. Ұрлықтарын хибем де, шан неге таған ер алып, ер үстіне таған марганцовкалы хауды хибем. Хауыттардың үстіне пленка менен қаппақ қоям. Bir аднала өтмейінсе, ошық шытып сығалар. Дүрт япырақ кеткес, мен аларды күсіре башлайым. Күсіргенде хауыттарын әдірлейім, топырақтарын алым да, тағын әрбір хауытты марганцовкалы хауды хибем. Her birinin alğanda ebe, tamırın simtip alam, simtip oturtam. Tamırın edikkine, bireugine ebe. Şunu simtip alıp oturtan kere ebe, ol tamırı yeyilip gite. Tamır bire. Tamır ye. Yey, tamır yey. Men mene şul hau hipkende, 10 günge bir, 10 litr hauga, 10 tamsı yoda kalıp kegen. Ola antiseptik bitindi yoda, şunu sen sirlemeyder. Nık hauda yaratmay bik burustu. Egerde nık haula bulha, ol moş sebinlergen, itirge degen ku, şunu sen min annak kiptirem. Şundan gana hau hibem. Arastandalarga ebet, hauda tölke tamırına gana, tübünegine, yerinegine hiberge gerek. Eğer üstten mine bir yaprağına bir tamsı hau elekti, şul ağara hargaya. Yaktı düştü, kuyaş düştü. Ol mine ağırgan kök mine indidir, oppak bulala koya mine indip. Kuygan kök bula mine şul. Eğer hau teyhe, şunun üçün min tölke tübünegine hau hibem. İrten turam da minalarda mine şul aytip helketem. Mine şul aytip her birinin biz helketip sığam. Ne yesin? Ne yesin? Ular atalanalar tidirek ses kaltalar. Herkeleneler. Bir-birine deyip, mine şulay ettirip, irten. Akis işten koytqas tağın şular helketem. İrtelik istem, mine şulay helketip. Fizatke havalalar. Mine şulay edrek nitirge tikkine oturmahanlar deyip, edrek mine şulay kene etip helketip alar minalarda. İrtelik istem. Mine bugünkü günde 5 sort manda. Nindey? Aytıp giteyim. Оранжевое чудо, золотое чудо, атлан, тополин, калифорнийское чудо. Öte hele balar eri bolup işlerler. İtles mına şulay etip bir nige ulseganim var, nige kirtip metem, ulsep qaraygali ütteşim etem. 350 gram bir boros. Mına boros o duhlukta yaratatıydır. Mına şunsun duhlukta yaratkan üsün olar mına şulay bir-birine tiyeler de evet, herkeleneler de tidine ses katalar mına boroslar. Kop borosu bula. Alar bir-birine deyip turgatı işte. Еш утыртырга керек аларды. Помидор көп утыртырга керекмей. Bir нигени соқыр ишлеп, кырмыскалар бар. Кырмыскалардан biz сатып алдык Муравет деген препарат. Шуны киптик. Пока бурушка зыяны yok, бурус юк әле. Бурус болха, буруслангасы уже андай препараттар китмейбиз, кулланмайбыз. Иң яхшы гаилә баксаһы дигән конкурс игълан иткәнек. Быел бит Башкортстанда гаилә елы. Гаилә елы. Менә һез икәүләшеп Рәсүл агай белән бергә эшләмәһәгез, был тиклем бакса матурда булмасын, бит. Юк инде икебез бергә эшләйбез. Менә помидор тотканда ул миңа ямалар эшләп тора, суын сибә, теплицадан ташый миңа. Мин Иң беренче теплицаны ул кургандыр мөгаен, бит. теплицаны ул кырды, әйе. Проект менеке теплицаны ул кырды, но бергә инде җире анда тижелна, чөнки остан гараж, Әйе. үстән кояш җылыта, җир анда туңмай. Ердәге теплицага караганда бул күпкә отышлырак инде, бит. Күпкә отышлы, чөнки анда бит җир туңмай. Менә ошо сескә ултырта торган, виноград үстерә торган конструкцияны шулай ук Рәсүл агай эшләп. Аны да Рәсүл агайыгыз инде, мин аны эшләй алам менә инде ул. Әйе. Ираттың кулы кәрәк баксала. Иратның обязательно, аның кулсыз булмай. Вообще иратсыз яшәү авыр. Монда безнең помидорлар үсте. Хәзер инде помидорларны алып аска төшердек. Перес өчен помидордан соң иң әйбәт җир. Бурыстар да ошында гына үстерәгез инде, бит. Бурычлар шунда гына. Алар монда рәхәтләнеп үсәләр. Уразна яһанык. Инде су салып чыгабыз. Әйе. Утыртканнан соң тамырланып китсен өчен суны гел сибеп торырга кирәкме. Һәр бит инде бана бүтән күсереп Юк. ултыртмаясак. Һирәкләтмәясак. Алар шунда ноябрь аена кадәр, декабрь аена кадәр чәчкә атып бурыч биреп утыралар. Декабрьгә тиклем. Әйе. Бunda әле Рәсүл агай бер әйтерле йылытамы ул? Җылытмай. Менә беренче суыклар килгәнче, ныклап суыклар килгәнче, шунда Бурыс бирешмәй инде. бер юк. Бер ныкланып киткәч ул бирешмәй. Аралырак әйтсәң инде бурычы аның күбрәк була. Эрерәк тә була, бер-беренә. Эрерәк тә була. Әйе. Бу сорты менең эре мясистый. Рәт араһыла 20 см, 20-25. Әйе. Үсентеләр араһыла шулай ук. Әйе, шулай.
Мында да ана шул кишерткән суы салам. Әйе. Шул ук зеленка, шул ук йоды. Ул рецепты бер инде, сире. Рецебы бер. Аларның ширләре дә почти бер. Наилә апай менә баксасылар еш кына ай календарына карап ултырта бит инде. Кай көндә ярай, кай көндә ярамай. Һез ышанаһызмы мондай? Нигә? Ну, самое главное, что полнолуние булмасын. Ай тулганда ултыртырга Ай ярамай. тулганда юк инде, юк. Элек-электән безнең әни дә шулай әйтәдер. Үсә барган ай вакытында утыртырга кирәк. Менә үсентеләрдә тамыр алынып үсеп китә. Әйе. Кәми барган ай шулай ук насар тәэсир итә диде. әйе. Анысын инде сизгәнебез бар үзебезнең. Ай үсә барырга тиеш. Менә бит, ничә баксасы шул тиклем акыл. Наилә апай менә помидорларыгызны идән сыгарып утырттыгызмы шулай? Әллә бында гына сәстегезме? Бигрәк урман һымак еш. Кешеләр бит инде кайсының помидоры булмай. Авыры Таныш белеше, я эши запаска. Бер айда юк әле менә. Менә. Әллә ни артык айырылмай да. Теге помидор 16 мартта утыртканнарымнан әз генә айырмасы. Йылы булһа, Су булса, кола итә бит үсү. куа да җитә, помидор әрсез. Ягъни кыштан ук ултыртып азаланырга да кирәк. Юк. Түгел менә ошондай теплицаң булһа. Әйе. Neydi? Рахмат, килегез. Яңлышмаган виноград әйбит. Мин дә хәзер емеш агастарын таный башланым. Куактарын. Сез дә танымагансагыз. Менә Төн күтәреп бәйләнегезме? не хәзер инде бер икатны бар. Әле нимәләрен кыркып йөрисез? Менә курган бутаклан кисәм. Бердән соң уже ике берен пропуска итәсенә кисәсең. Икәү калырга тиешме? Әйе, менә булар икесе калырга тиеш. Менә моны кисәргә була. Рәсүл агай менә мәләвездәр зарлана бит инде быел нык халкын булды. Кар һуң яуды дип, әйбит. Әйе. Метр ярымга тиклем йер туңды диләр. Ничек өшөмәгән, ничек хакланыгыз булды? Без моны монда төшердем мин аны урадым. Ondan üstüne ne koydum? Pinoplast. Kar bulmazsan уже көрінді, уже kol bulmaya. И ağaç yaşık bile kapladım. Pomidor neler, sobaklar neler. Biz birisinde taşlagan yok. Bunda üstüne kapladık taşı. Көз көне кайбер кеше тазартып, әйбит баксаны я яндыра, я түгә. Biz bir vakitte utta yandırgan yok. Или даже turab mene kıyar tutelasına koyarız. Анда үзе сире бит, әйбит. Өзі сәрі. Мene yılda şuna aytабыз, bir degen bula. И kıyar tutelipten alıp tura bitini. Ул үзенсә дренажда, Әйе. үзенсә компост ашламала була. Компост яки тиристе тидерәк серетер өчен махсус препараттар кулланалар. Мәсәлән, Сияния, Байкал яки Доктор Робик. Органик калдыктарды 20-25 см калынлыкта түшәйдәр. Һәр квадрат метрга ярты стакан куры порошок һибәләр. 5-10 литр һыу куялар. Артабан 1-2 см калынлыгында тупрак белән бастыралар. Шул рәвешле 200 катлам эшләргә мөмкин. Иң өстенән полиэтилен пленка белән каплайдар. Өстүр тазланан компост әзер. Тиристе тидерәк яндыру өчен шулай ук Калифорния селәүсендәре кулланалар. Бишбүләк районы Аит мәктәбе укучылары ошо ысул менән биогумус yetişтерә һәм әзер продукцияны сатуга сыгара. Виноградты артабан ей көне нисегрәк тәрбияләргә? Бер төрле ашлама индерергә кирәкме? Yok. Vinograt suyunu күп ярата бит менә. Әйе. Аны сәгатьләр буе нитсәң дә агызсаң да була суны. Бunda тирес фәлән, ана шул кесерткән төнәтмәһе куймаһыгызмы? Аларны салабыз инде ансын. Химикат салган юк бер вакытта. Әйе. Барыла органик. Әйе, виноградлар менә монда бар юк. Нык юаны сындырып әрәм булдансы. Ысматта виноградтың хабагы менә шул тиклем теге мурт дидәрме ныграк бөкһәң ханала куя бит. Менә моны хәзер бер күп булса бер 3-4 ел йыгып була. Аннан соң булмай уже. Төптән ханала куя инде. Сынайы. Шуннан яңартырга кирәк. Yok, аны лучше урарга гына урап куярга кирәк. Менә иске фуфайкамы, курткамы шундай ни белән үсте туңмай аның. Менә шу основной не ствол. Иң мөһиме төбен хакларга кирәк. Әйе. Күп итеп сәскә атһа, телгәшләнеп китһә, артык телгәшләрен кыркырга кирәкме ул? Вак булмаймы? Yok. Аның берсе лишний булмай аның. Һәт уларда кәмәтеп кыркып тормайһыгыз. Юк. Нимә бар шул кала? Әйе. Рәсүл агай, әлемдә мин юлда килгәндә ишеттем. Әюповтар үз бидрә картуф сәсеп, 6 ток картуф алгандар диләр. Ысынлап та шулаймы? Не, быел да шулай утырттык. Йере күпме икән? Йере бер суты инде. Бер суты йер. Ул бер сутыдан алмаган хәзер ул 6 токты. Базардан алган хәзер ул мөгаен хатып. Юк. Шушы белек кенә йөргән. Әйе.
Нискеткән. Нигерәк эш күрәһегез һуң бу җирдә? Әллә шул бисмилла әйтеп башлагак та инде менә 3 бидра салдык. Менә перегной шулап айткан игенде. Һау куяһыгызмы күп итеп? Юк, башта менә кирәкмәй бит аңа. Җылынып яхшылап чыксаң башта. Аннан теге катманны үтәсең. Аннан соң яхшылап теге вертошы куеп сиптерәбез инде. Рәсүл агай, менә бу харым хакты шулай ук көздән утырттыгызмы? Ай. Ә ул нисек туңманы? Һездә бит метр ярымга тиклем җир туңган Ну, диде. ана бәрәңге сабаклары ни шул чүп-чарларны вес ташлагак та. Менә бит аларны ла яндырмаска кирәк, бит, файдаланырга кирәк. Бай ана ни бар бит теге МЧС запрещает бит милләтләргә. Дөрес әйтәләр. МЧС мөгаенда баксасылар өчен эшләйдер ул бит. Уларга һәйбәт булган өчен яндырырга ярамай. Юк, алар имеш кайсы кешегә аллергия була бит, төтен, исе. Исе ярамай. Һәм янгындан да куркалардыр инде. Ай, менә моны җил булып нидай бок бит инде. Әйе, бунда өйләр тыгыз урынлашкан. Ана бит әле. Ә ул баксасылар өчен файда гына. Файда вес бәрәңге сабаклан турадым. Сурап аннан менә дә кыяр түтәл астына язылыкта. Кыяр шәбеңә инде бу. Үткән ел әйтәм через день, бидра, шул бер түтәлдән. Хөрмәтле баксасылар, Таншак була. шәп баксалар булһа, хәбәр итегез. Байбакса программаһы геройдары картуфты ниндәй генә ысул менән үстермәй. Искә төшерә. Балтас районы Иске Балтас авылынан Зәлфирә Гатина мәсәлән, картуфты халам менән күмә. Бу менә без олы кешеләр өчен бик җиңел, әзгенә итеп булынкалар ясайбыз да, бәрәңгене тизеп чыгабыз. Шуннан соң салам белән каплатабыз. Бу инде шүпне чыгармый. Шуннан соң теге колораски жук чыкмай. Күмәсе дә юк, менә алырга гына. Менә шул яклап җиңел, олы кешеләр өчен бик җиңел ысул. Кызык ысул. Зәфир апай, менә һез ошо айтып халаһыгыз бит инде, халам менән. 30 сантиметр тирәнлектә булырга тиеш. Ай, аңлашыла. Бәрәңге калырга тиеш. Халамды ел ысырмаймы ул? Ышырмай. Хәзер төнья чык төшә, әйме ул басылып китә, әзрәк бастырып чыгабыз. Корымаймы астагыны? Картоф. Бәрәңге курмайна барып, дымны тота салам. Күпме уңыш бирә менә ошо ысул? Менә шушындый була, дәү иниләр, бәрәңгеләр. Ошо төклем. Менә шушындый. Балтастан Рәзифә һәм Фәрит Исламовтар елдың-йылы картуфты хөрелмәгән ергә сәсә. Баксаны хөргән юк инде нисә ел хәзер. Яңгыр селәүсендәре кыш буе менә ошында үзләренә яшәргә система эшләп, тишеп сыгалар да име. Шул җир һәр вакыт менә һава белән тын алып тора. Икенчедән, картофты ултырткасыйм, хөргән баксалаймы, яңгыр һавы өстә генә калалаймы, тегендә һиңәргә тишектәр юк, ырыклысы юк. Катала куя ердән Өсте баткак, асты коры. Асты кып-коры. Караганыгыз бармы? Яңгыр киткәннән соң сыгып карай, хөргән баксала асты кып-коры була. Бу ике булды. Өченчедә бушка беркемдә сөрмәй, барысына да акча кирәк. 1000 ярым гына сырыйлар менә шул. Ә мин ярымга картоф алып башласам, мин аны кыш буе ашап сыгам. Биш сыты җиргә. Шуннан соң тагын бер үзенчәлеге. Дүртенче. Хөрелмәгән yerдән сүгүләне эз. Иске районы Таптык авылынан Әнүр Слявчин традицион ысулга өстенлек бирә. Гөл алып сыгабыз. Тәүдә проволочник дигән корттан хаклар. Чалига бай гөл. Хәзер Гөл булды. тирес салабыз. Тирес. Гөл плюс тирес. Әйе. Органик ашлама. Әйе. Якын алма Якын түгел. 60 сантиметр арасы. Ана Менә лелек. аяк һин казгандан соң. Икенче аяктың эзе арт ягына сыгып бара, шул тирәнне тотырга кирәк. Ортабан ошо картоф сатып сыккас, япрактары күренү башлау менән күмәбез. Күмгәдән нисек уның бүтүнләй күмкәме тәүге. Бүтүнләй тәүге сыга башлаган япрактарды күмәбез. Шуннан касан Унан тагын сыгып тора, мин аларны күмеп йөрибез сайтып. Икенче тапкырга шулай күмеп сыгабыз да, алак үзенә-үзе үсеп китә зур булып. Кишнә районы Келәш авылынан Гөльямал Хәмзина түтәл ысулынан да яхшыһы юк ди. Метлайдер ысулы дип атала, яки тар түтәлләр ысулы да дип әйтәләр аны. Түтәлләр тар була, арасында йөргән юллары киңрәк була. Аның билгеле бер размерлары бар.
технологиясы бойынша түтел буларга тиеш 45 сантиметр. Орасы буларга тиеш 90-70 сантиметр. Ни өчен орасы киң? Һәрбер үсемлеккә кояш нуры җитешмәй икән ул. Кояш, яктылык җитешмәй. Без бит инде утыртабыз да төпне төпкә, анда күп бәрәңгегә кояш төшмәй. Шуннан тагын шунысы бар. Түтәлләр төньяктан көньякка сузылган буларга тиешләр. Аркылыга куярга ярамый. Бик тирән алмыйм, чөнки уңдырышлы катламы җир өстенең өстәрәк тора, ул 10 сантиметр алам мин. Рәт араларын йөри торган юлны казымыйбыз. Ул шулай кала елның ялында. Уяның уртасыннан икенче уяның уртасына 30 сантиметр дигән. Менә мин шулайрак калдырам. Монда 2 рәт була инде димәк. Әйе, шахмат тәртибендә эшлибез. Мочевина бик яхшы ашлама, бигрәк тә корнеплодлар, тамыр азыклар өчен файдалы. Хәзер монсын да инде тегәрәт кебек көл сөйбеп. Киргәҙе районы Яңы Мораптау мәктәбе укучылары 2011 елдан картуфты һалам астында үстерә. Ергә һалып сыгабыз да, ошо баулар һуздык. Тигез генә итеп барһын өчен. Ул кирәк бездә һуңнан картуфты алганда халамдан рәт буенча гына барырсың. 6 соткалы эшләгән кешеләр җирде каза алмаһалар. Олы кешеләр ие. Алар бит инде җирде йомшартып кына сыгып, шайтып тезеп өстенә суп үләннәр һалһалар, шайтып бәләкәй генә җирдә шайтып үзләренә урожай үстерәләр. Гейгандай көз көне җирде казып тормай, рәткә утыралар да, халамды ышырып күнәккә енап тик баралар. Элитный сорт булһа, 2 урындан 1 күнәк, 2 урындан 1 күнәк. Халам осман өчен һәр өстенә бастырып куяган һәүбә. Алай бездә усканы юк ул. Но хәзер менә сәскәс азрак 1-2 атнанан һавап килеп, нитәбез, һибеп куябыз. Һибкән ул ябышып, ябышып, шо ята ул. Балаф булып ята инде. Алай ел давыл булып ысып ятканы юк. Мисә төрле баксасы шул тиклем ысул. Янегезгә охшаганын хайлагыз. Картуфыгыз мул булган. Ихтибар конкурс. Бай бакса тапшыруын оештыручылар Башкортостанда гаилә елы уңаеннан иң яхшы гаилә баксаһы конкурсын игълан итә. Бәйгелә нинди гаиләләрдә күрергә теләйһегез? Бәлки һезнең гаилә ярышта катнашырга иң лаеклыгыдыр. Тәкъдимдәрегезне Бай бакса программаһына шылтыратып, яки бәйләнештә селтәрендә Бай бакса төркеменә язып yetkерә алаһыгыз. Иң лаеклылар тапшыруда күрһәтеләсәк. Еңүчеләр мизгел адагында, абруйлы жюри катнашлыгында тавыш бирү юлы менән билдәләнәсәк. Иң яхшы гаилә баксаһы конкурсы һезне көтә. Картуф сәстек, помидор бурыс ултырттык, былтыр отқан бүләкте илтеп тапшырдык. Уңган баксасыларның Өфөгә тиклем килеп, бүләк алып йөрергә вакытлары юк шул. Бүләк дигәндәй, быелгы конкурста бүләк тагыла шәбрәк. Әйе, гран-прига багышлардан зур теплица. Ысынлап та зур теплица. Иң яхшы гаилә баксаһы конкурсында катнашыгыз, еңегез. Иң мөһиме һуңлап куймагыз, чөнки безнең конкурс бакса мизгеле бөткәнсе генә бара. Бергәләшеп дөньябызны бакса итәйек.